Моннан 25 ел элек нибары 4 оешманы берләштергән федераль татар автономиясен бүген илебезнең 46 өлкәсендә эшләүче төбәк автономияләрен үз канаты астына алган. Хәер, федераль автономия җитәкчелеге оешкан көннән алып сан артыннан куып аларның күп булу өчен тырышмый да. Монда бер кагыйдә, бер төбәктән бер оешма. Сер түгел, бу төбәкләрдәге татарлар арасында үзара ызгыш талашны һәм һәр төрле аңлашылмаучанлыкны булдырмас өчен иң кулай шарт. Төбәкләрдә дистәләгән татар оешмалары булса да, автономиягә бар тик бер генә кеше әгъза булып керә ала. Шунысы игътибарга лаек. Соңгы елларда төбәкләрдә яшьләр хәрәкәте нык активлашкан. Шәһәрләрдә, безнең Коми Республикасының шәһәрләрендә яшьләр оешмалары оештырылган. Кайбер шәһәрләрдә бик Усинскида, Ухтада яшьләр бик актив эшлиләр. Онда төзелгән оешмалары төзелгән, олар концерт номерлары белән чыгыш ясыйлар. Яшьләр үзенең оешмаларда актив катнашалар. Нижний Варт, Нефтеюганск, Тулгут, шәһәрендә, Нягань, Югорск, шунда Ханты-Мансийская, конечно, Севрах, но Нахар тоже, үзләренең группалары бар, шулай. Иҗади коллективлар бар. При проведении Сабантуя у нас в оргкомитете в основном состоит оргкомитет Сабантуя, это молодежь. Но молодежь тоже, как сказать, не 18-летняя, как бы скажем так, а уже где-то от 22 лет вот, до 30 вот такого как бы возраста молодежь. У нас есть и молодежная группа отдельная, которая прекрасно общаются. Казанның Идел яшьләр үзәге узган гасырның 90-нчы елларыннан бирле төбәкләрдәге егет кызлар өчен ел сайын татар яшьләре көннәре, яшь лидерлар өчен укыту семинарлары уздыра. Хәзерге вакытта мәсәлән кайбер төбәкләрдә активлык күзәтелә, әлбәттә бар төбәкләр тынып торган, ләкин алар да активрак эшләр дип уйлыйбыз. Мәсәлән, Свердлов өлкәсе, Самара, Ульян өлкәсе, Оренбург өлкәсендә хәзерге вакытта яшьләр оешмалары шактый менә ел дәвамында бик актив эшчәнлек алып баралар. Әлбәттә, инде конференциядә сүз бүген барыбызны да борчыган халык санын исәпкә алу нәтиҗәләре хакында да булды. Татарларны безнең язмаганнар, менә улы яшьтәге безнең апа-абыйларыбыз безгә шалтыратып бик ачуланып сөйләделәр. Аларны язмаганнар да, алар санга кирмәгәндә, шуңа күрә безнең 1000 татарыбыз каядыр югалып калды. Җирдиләр, кирделәр. Менә мин шәхсән безнең урамда, безнең йортларга бөтенсендә киреп йөрделәр. Аннан соң мин үзем дә сораштырам төрле авыллардан. Кирделәрме? Кирделәр. Бездә менә кирмәделәр дигән сүзләр җуганда үзе. Әмма бит безнең бит әле без көньякта татарлар өчен татарлар ягында. Ә бит әле безнең төньяк районнарда руслашып киткән татарлар бар. Бәлкем алар безнең санны киметкәннәрдер. Сер түгел, халык санын исәпкә алуны оештыру һәм аның нәтиҗәләре хакында бүген күп сөйләнә, тәнкыйть сүзләре дә әйтелә. Автономия рәисе, Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйльметдинов әлеге мәсьәлә Думаның милли эшләр буенча комитет утырышында да тикшерелү хакында ассызыклап сөйләде. Распад үзедә кимчелекләр турында ачыктан-ачык сөйләде. Пандемия, электрон рәвештә тавыш бирү, сан алучыларның квалификацияләре түбән булу, халыкка тиешле күләмдә информация җиткермәү, милләтләрне билгеләүнең методикаларының гамәли булмавы, кайбер регионнарның начар әзерлек белән уздырулары, менә нәтиҗәсе 17 миллион халык милләтсез. Билгеле инде, һәр вакыттагыча татарларның мондый мәртәбәле утырышында ана теле, милли тәрбия хакында да җитди сөйләшү булды. Бала телне 5-6 яшькә кадәр өйрәнсә, семьяда әти-әни туган телдә аралашса, киләчәктә мәктәптә укытмаган чиракта да бала бер кашан да телен ташар түгел. Безгә балалар бакчаларында татар группалары, яисә башка мөмкинлекләр табырга һәм ата-аналар белән бергә эшләргә кирәк. Милли балалар бакчасы булдыру тәҗрибәсе Удмуртия Республикасында күпләргә үрнәк булып тора. Бу балалар бакчасында Ирон шәһәрендә урнашкан 120 бала көне буе гел татар телендә тәрбия ала, үзләренең иртән башлана исәнмесез дип киштән алар Түбән Новгород татарларының да сөенече зур. Өлкә хөкүмәте аларга татар мәдәният үзәге ачу өчен 530 квадрат метр мәйданлы бина биргән. 2 этажлы бина, бүлмәләре күп. Тамаша залы, зрительный зал бармы? Зрительный зал булыр. Әйтергә түгел инде, без анда бер-ике стенаны алырбыз. Булыр зрительный зал. Конференция делегатлары алдагы 4 елга рәис итеп Кабат Илдар Гыйльметдиновны сайладылар. Автономия советына 47 кеше керде. Аның чираттагы утырышы октябрь айында Дагыстанда узар дип көтелә. Икенче көнне делегатлар Изге Болгар җирендәге тарихи тыюлыкны карадылар. Андагы яңа кызыклы экспонатлар белән дә таныштылар. Болгар шәһәреннән Рамис Сафин, татарлар.